Хәерле көн, дуслар, якынлашып килүче яңа 2026 ел белән менә мин бүген шундый кар кызы. Кыш бабаем әле килеп җитмәде. Чанасына утырганда, Казанга кергәндә, бераз гына пробкага эләккән, һаман килеп җитәлми. Менә мин килдем кызларны котларга. Зилә каршыма чыкты, Зилә. Якынлашып килүче яңа ел белән сине. Яңа еллар белән барчагызны да, барчабызны да. Нинди шигырь сөйләрсең кар кызына? Йомшак кына кар яуган, бөтен җирне каплаган, аппак булды болыннар, аппак булды киң кырлар. Рәсима, бүләк. Рәхмәт. Күрсәт әле безне кеттегезме? Кайда сезнең чыршыгыз? Нигә чыршыгыз янмый? Менә чыршы, дуслар, тиздән яначак. Мин сезне яратам.